Тапшыруны дәвам итеп алдағы котлау сәламен Кабат Айыпова Мөнирә Айсиевнага юллыйбыз. Бу юлы Тольятти шәһәреннән якын туганнары Тюкаевлар гаиләсе аңа иң җылы теләкләрен ирештерәләр. Якын кешебездә пәйгамбәрләргә генә хас булган артык сабырлык, уңганлык, тырышлык сыйфатлары бик күп. Ул безне инде бик якын үз балалары шикелле бик хөрмәтләп яши. Мең рәхмәт аңа барысы өчен дә. Яраткан апабыз, без синдәйләр гүзәл кешеләрне күргәнебез дә юк гомер барышында. Әлхәмдүлиллаһ, зарларыбызны да, шатлыгыбызны да бүлешер кешебез бар. Син ул. Сиңа сокланып туя алмыйбыз. Тәңребез күрсәткән туры юл белән барып, намазларыңны укып, машаллаһ Коръән укып бик матур гомер итәсең. Кабуллардан булсын иде якыныбыз. Ел сайын сезне сагынып кунакка кайтабыз. Балаларыбыз да сезне бик ярата. Үз өйләрендә шикелле сездә бик яратып кунак булалар. Кадерле без, гомереңнең матур вакытына җитештең. Балалар үсеп урнашкан, оныкларын көннән-көн күбрәк шатландырып, үз максатларына ирешәләр. Ни теләргә сиңа бу вакытта? Әлбәттә, иң мөһиме узын һәм гыйбадәтле, иманлы гомер. Киләчәк картлыгыңнан ям табып, ләззәтләнеп яшә. Без сине ихтирам итәбез. Сокланырлык синең хылкың, машаллаһ күз тимәсен. Зинһар әле яннарыңа кайгы-хәсрәтләр килмәсен. Бәхетле бул алга таба, дөньяларның тәмен таты. Без барыбыз яратабыз сине апа бик тә каты. Гомер юлларыбыз тоташ, без бер гаилә бу дөньяда. Шулай тату итеп безгә язсын яшәүләре алда да. Якыныбыз Раббым кулы, сиңа саулык сорыйбыз. Сиңа бүген иң изгесен теләкләрнең юллыйбыз. Апабыз, кадерле кешем син, урының йөрәк түрендә. Менә котлап бәйрәмеңә җыелыштык бүген дә. Йылмай килсә авырлыклар, уфтанма да, зарланма. Бетте инде сабырлыгым диеп зинһар уйлама. Горурлыгым шиксез минем, син якын кешем диеп. Рөхсәт ит бәйрәмеңә дә яңгыратырга җыр биреп. Хөрмәтле Мөнирә Айсиевна, Тюкаевлар гаиләсе юллаган изге теләкләр чынга ашсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Yazlar җәйләр, көзләр, кышлар, мизгелләр кебек кенә. Узалар да китәләр шул, ияреп бер-берсенә. Әле генә кергән идек шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кайрара, әйләнделәр алмага. Әле генә кергән идек шау чәчәкле язларга. Şaşaklar bayarada, eğlendiler almağa. Eğlendiler almağa. Ölgürdüler almalarım, koyula salkın jirge. Tutup alasılar kile, irterek diye. Әле генә кергән идек шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кайрада, әйләнделәр алмага. Әле генә кергән идек шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кайрада, әйләнделәр алмага. Alfred Yemşevetip Alşayski, Tataristan'ın ot kızığın artisti. Yaş yigitimiz, talantlı yaklaşımız İlfat Çayıkov, Marat Çayıkotdinov, Arsen Karimov. Təgələşkən almalarga, kübələktəy qar yava. Əygənirəm nişləvən bəv, aşıqasın paylarga. Әле генә кергән идек шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кайрада, әйләнделәр алмага. Әле
şekilli yazlarına, şu şekiller bayarada, eğlendiler ağlamağa. Şu şekiller bayarada, eğlendiler ağlamağa. Sana rahmat. Leysen Rasiyev'ine en rahmatın durusu.